Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Маяк торак комплексында яшәүчеләр йортларына терәлеп торачак төзелеш белән канәгать түгел, проблема ничек шишелер? Җылыту сезоны йомгаклары, ремонт барышы һәм гидравлик сынаулар. Якын арада нинди эшләр башкарылачак? Үз хокукларыбыз һәм мәнфәгатьләребез өчен җиңүгә кадәр көрәшергә әзер ди шәһәрдәшләр. Яршалының Раскольников урамындагы 18-нче йортта яшәүчеләр чигенергә җыенмый. Исегезгә төшерәм, чыгарылышларыбызның берсендә без шәһәр халкының канәгатьсезлеге турында сөйләгән идек. Аларны йортларына терәлеп диярлек торачак йорт төзелеше канәгатьләндерми. Сүз эстетика турында гына бармый, тормыш һәм сәламәтлеккә реаль куркыныч турында да бара ди биредә яшәүчеләр. Вазгыятьне шулай ук Татарстан Республикасы дәүләт экспертизасы белгечләре тикшерәчәк. Бирдә очрашулар даими булып тора, чаллы халкы соңгы яңалыклары белән уртаклаша, проблемаларын ишеттерү өчен тагын кая мөрәҗәгать итәргә кирәклеге турында фикер алыша. Алар үз йортларына якын төзелүче йортны торгызуга каршы чыгалар, халык шикләнми. Мәсьәлә аларның сәламәтлек һәм тормыш иминлегенә кагыла. Аларны бигрәк тә янгын куркынычсызлыгы борчый. Мин үземнең менә шушы думда яшәп, квартира алдым, налог түләдем государствога. Мин гомер буена эшләдем. Иртән уже без торганчы килеп уже эшкә тотынадылар. Шак-шак шакыйлар тавыш. Маяк торак комплексында яшәүчеләр аңлатканча, бер йорт янса, ул икенче объектка да күчәчәк. Яна башласа, кешеләрне ничек коткарырлар микән дип. Чөнки монда урын да юк, ничек машинага килеп җитәргә. Әгәр дә икенче баскычның теге баскычлары яна башласа, балаларны ничек коткарырлар? Монда тәрәзә аша сикерергә микән инде? Халык күрше йортны да сөтүне яки тикшерү вакытында төзелеш эшләрен туктатуны сорый. Бу йорт төзелмәгән булса, әйбәтрәк булыр иде. Барыбер ут керми безнең балконнарга, безнең квартираларга утлар керми. Төзүчеләр барыбер киләләр, көндез эшлиләр, төзелеш тукталмый. Маяк торак комплексы буенча Татарстан Республикасы дәүләт экспертизасына хокук саклау органнарыннан сорау килгән инде. Объектта хокук бузулар булганмы, юкмы икәнен билгеләү таләп ителә. Барлык проблемалар гараж экспертизаларыннан башлана дип раслый дәүләт экспертизасы директоры урынбасары Ильяс Әхмәтҗанов. Табыш артыннан куып, төзүчеләр җиңел юл табарга һәм тиз экспертиза алырга тырыша. Ул төп сәбәпләре инде бу килеп чыккан проблемаларның ул дәүләттән тыш экспертиза алып бара торган җавапсыз оешмаларга мөрәҗәгать итү төзелеш организациясының. Ул оешмалар акча куу аркасында, экспертизаны тизләштерү аркасында проектны төпләп карамыйлар. Дәүләт экспертизасы хезмәткәрләре сүзләренчә, мондый компанияләр төзелеш урыннарыннан меңәрче чакрым ераклыкта булырга һәм җирдә геология, инженерлык челтәрләре яки төзелеш тыгызлыгы турында күзаллаулары булмаска мөмкин. Хәзер экспертиза үткәрелә, шуннан соң объектта хокук бозулар бармы һәм нинди икәне ачыкланачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Җылылык энергиясы өчен тарифларның үзгәрүе чаллы халкын 1 июльдән көтә. Соңгы тапкыр хаклар арту узган елның җәендә булды. Августта ук шәһәр халкы җылылык энергиясы буенча яңа тарифлар белән квитанциялар алачак. Бәяләрнең 20%-ка кадәр артуы көтелә. Җылыту сезоны йомгаклары, киләчәккә әзерлек, ремонт барышы, гидравлик сынаулар. Бүген Яршаллы җылылык челтәрләренең матбугат конференциясендә бу һәм башка темалар буенча фикер алыштылар. Якын арада нинди эшләр башкарылачак һәм нинди проблемалар белән очрашырга туры килә. Барысы турында да безнең алдагы материалдан белерсез. Компанияга 745 чакрым җылылык челтәре һәм 12 насос станциясе карый. Бу автогигант заводларыннан да шәһәрнең барлык кулланучыларын җылылык белән тәэмин итәргә мөмкинлек бирә. Яршаллыда ягулык сезоны 21 апрельдә тәмамланды. Быел иң салкын ай февраль булды. За отопительный период произошло 69 повреждений. Они были устранены. Для сравнения могу сказать, за один год до этого было 95. Но это не говорит о том, что у нас стало лучше, это говорит и лишний раз подтверждает, что зима у нас была более теплая, и, соответственно, температура теплоносителя
подавалось несколько ниже. Филиал чираттагы жылыту сезонына әзірлекке ел башынан кірішті. 16 объекта планлы эшләр алып барыла. Икісінде турба үткәргечләр монтажланган инде. Бардыгы 20 шақырымға якын жылылык шилтәрен 1 миллиард 390 миллион сумга алыштырасы бар. Шилтәрләрнең тузуы дәвам итә һәм 56%-тан артык тәшкил итә дип билгеләп үттеләр матбугат конференциясында. В городе имеет 121 километр тепловых сетей, которые эксплуатируются более 40 лет. Мы говорим молодой город, но 121 километр имеет срок эксплуатации более 40 лет. И еще 66 километров эксплуатируются от 25 до 40. То есть в сумме больше 180 километров они уже отработали свой ресурс и требуют замены. Әгәр яңарту шундый ук темплар белән алып барылса, 10 елдан соң тузу дәрәҗәсе 70%-ка җитәчәк. Хәзер реконструкция җылылык өчен түләнгән акчалар хисабына башкарыла. Проблеманы шелтәрләрне модернизацияләү буенча федераль һәм республика программаларында катнашып хәл итәргә мөмкин. Лилия Гатина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Турбаларга 12 яшь, алар инде тишелгән. Чаллы җылылык шелтәрләре башлыгы шәһәрдәге җылылык шелтәрләрендә иң проблемалы участокларның берсен атады. Сүз 60-нчы микрорайон турында. Айрат Зайнуллин сүзләренә караганда, анда нормативлар мөмкинлек бирә торган иң юка турбалар кулланылган. Димәк, алар тизрәк тузачак. Чаллы җылылык шелтәрләре башлыгы билгеләп үткәнчә, шәһәрдә 40 ел хезмәт иткән турбалар бар, ә монда 12. 60-й микрорайон – это наша головная боль. Мы его в прошлом году произвели замену, 1,5 километра предстоит в этом году. И, если вы помните, 60-й микрорайон застраивал государственный жилищный фонд. К сожалению, вот там они положили тонкостенные трубы допустимой толщины, но самые тонкие, которые возможно по нормативам. И, к сожалению, они буквально отработали 12-13 лет, и они приходят в негодность. Гидравлик сынауларга килгәндә, беренче этапта 11 хилафлык очрагы ачыкланган, икенче этап яңа шәһәрдә 27 майдан башлап 9 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Шәһәрдә җылылык энергиясе өчен түләүләр җыю республикада иң югарыларының берсе булып кала. Шуңа да карамастан 1 майга бурыч 58 миллион сумнан тәшкил итә. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, узган ел бу чорда әлеге күрсәткеч 83 миллион булган. Санап үтелгән барлык эшләрдән тыш төзелә торган яңа объектларга шул исәптән Мәләкәс ар ягының 22 микрорайонындагы мәктәпкә 5 километрдан артык җылылык шелтәре төзәргә кирәк булачак. Лилия Гатина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Җәйге ашык аяк киемнәре һәм сандалиялар, актив ял итү өчен кедалар һәм кроссовкалар. Шулай ук офис яки кичке чаралар өчен элегант лоферлар һәм туфлилар. Белорус аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсе Чаллы халкын үзенең язгы җәйге коллекциясе белән сөендерүен дәвам итә. Сезне Муса Җәлил урамы 55Б, Үзәк-Рәд, Сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтеп калалар. Моданың соңгы тенденцияләрен исәпкә алып әзерләнгән уникаль язгы җәйге коллекция. Данная модель выполнена из натуральной кожи ягненка. Это самая премиальная кожа. Она выделяется своей мягкостью и эластичностью текстуры. Данная модель имеет эксклюзивную обработку под названием флоттер, за счет чего она более нежная и легкая. Подошва выполнена из итальянского полиуретана, что обеспечивает хорошее сцепление с дорогой, не скользит, не стирается, будет приносить только позитивные эмоции от прогулки. Аяк киемнәрнең киң ассортименты сезнең стильне асызыклаячак һәм җылы көннәрдә максималь уңайлылык тәэмин итәчәк. Йомшак материаллар, сыйфатлы күн һәм оригиналь детальләр һәр модельне үзенчәлекле һәм кабатланмас итә. 2 года назад была летнюю выбирала, сейчас вот на весну, на осень надо обувь. Вот пришла, выбрала. Муса Җәлил урамы 55Б, Үзәк-Рәд Сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча гардеробыгызны Белорус аяк киемнәре белән яңарту мөмкинлеген кулдан ычкындырмагыз. Вы сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Отдыхай, мам, я сам приготовлю. Хорошее поколение воспитали. Крыло цыпленка бройлера 229,90 за килограмм.
Только с 19 по 25 мая выставка-продажа саженцев плодово-ягодных культур от Новосибирского плодопитомника. В широком ассортименте новые сорта яблони, сливы, груши, малины. Ждем вас в ВЦ «Экспокама».